Сәлам, дуслар! Бу кул эшләнмәсен ясар өчен безгә сары һәм кызыл төстәге төсле кагаз, сызгыч, гади карандаш, җилем карандаш, кайчы һәм әзер пластик күзләр кирәк булачак. Иң элек сары төстәге төсле кагазны алабыз һәм киңлеге 5, озынлыгы 18 см булган тасма ясыйбыз. Аннары киңлеге 4, озынлыгы 12 см булган туры почмаклыкны да сызып куябыз. Ике туры почмаклыкны да кайчы ярдәмендә пөхтә итеп кисеп алабыз. Шибинең тәпиләрен ясауга керешәбез. Моның өчен киңлеге 1, озынлыгы 4 см булган туры почмаклык сызабыз. Һәм туры почмаклыкның очына шибинең тәпиләрен ясап куябыз. Һәм кайчы ярдәмендә кисеп алабыз. Бер кисүдә 2 тәпи килеп чыгарга тиеш. Канатның өске өлеше очлаеп тора, астында эч ярым түгәрәк. Төсле кагазны үзебезгә җайлы булсын өчен кисеп алабыз. Киселгән өлешебезне урталай бөклибез һәм кайчы ярдәмендә канатларыбызны да кисеп алабыз. Бер кисүдә 2 канат килеп чыгарга тиеш. Әтәчнең кикриген, томшыгын һәм сакалын ясауга күчәбез. Моның өчен безгә кызыл төстәге төсле кагаз кирәк булачак. Киңлеге 2 см ярым булган тасма кисеп алабыз һәм бу детальләрне инде шул тасмада ясауга керешәбез. Детальләребез күләмле булсын өчен тасманы 3 өлешкә бөкләп куярга кирәк. Иң уртадагы өлеш безгә детальләрне нигезгә ябыштыру өчен кирәк булачак. Бөкләп куелган тасмадан 3 почмак кисеп алабыз. Бу әтәчнең томшыгы булачак. Әтәчнең кикриген ясыйбыз. Ул 3 ярым түгәрәктән гыйбарәт. Кикрик ошамаса, аны шулай ук тигезләп тә бетерергә мөмкин. Әтәчнең сакалын да кисеп куябыз. Ул овал формасында. Дуслар, безнең әтәчебезнең барлык детальләре дә әзер. Хәзер бераз ял итик һәм салаватикларның әтәч дигән бик матур һәм күңелле җырларын тыңлап үтик.
Дуслар, бу матур һәм шаян җыр сезгә ошагандыр дип өметләнәбез. Ә без дәвам итәбез. Әтәчне җыюга керешәбез. Иң зур туры почмагыбызны алабыз һәм аның бер ягына җилем сылап, менә шундый боҗра ясыйбыз. Ул безнең әтәчебезнең гәүдәсе булачак. Гәүдәгә әтәчнең тәпиләрен ябыштырабыз. Икенче туры почмаклыктан әтәчнең башын ясыйбыз. Канатларны да җилем ярдәмендә ябыштырып куябыз. Без канатларны кечерәк икенче боҗра эченә кертеп җибәрәбез һәм бармакларыбыз белән кысып тотып, яхшылап ябыштырабыз. Хәзер детальләргә дә вакыт килеп җитте. Әтәчнең янып торган матур кызыл ут кикриген ябыштырабыз. Әтәчнең томшыгын ябыштырабыз. Һәм сакалын да беркетеп куябыз. Әтәчкә матур пластик күзләр дә ябыштырып куябыз. Безнең кул эшләнмәбез әзер. Дуслар, менә шундый матур, алтын әтәч килеп чыкты. Без аны гап-гади төсле кәгазьдән ясадык һәм әзер пластик күзләр белән бизәдек.